Hürmetli konaklar, hayırlı kеш dostlar, hayırlı kеш tüben kamalar. Menimçe biz barımızda kileşek için tağış berdik. Big zor rahmet sizge. Her birizge selametlik, eşigizde uğuşlar hem aile bäxeti dileyim. Respublikabız her vakit alda olsun. Hürmetli hizmetdaşlar, bu yıl TSSR'ның tüzüge 100 yıl. 100 yıl içinde Tatarstan ciddi adım yasadı. Köpkene көрсәткечләр буенча лидер республика. Сүздәйек, безгә бик күп мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк. Шул исәптән икенче гимназияның капиталь төзекләндерү, яңарту эшләре башкарылырга тиеш. Моннан тыш Түбән Камада аквапарк төзү. Түбән Кама халыклы рәвештә Россиянең иң алдагы шәһәрләренең берсе. Бүгенге көндә халкыбызның теленә, мәдәниятенә, гореф-гадәтләренә зур игътибар бирелә. Бу өлкәләрдә җиңүче дип танылган һәм бүлеккә лаек булган Татарстан егетләренең, кызларының исемнәрен аеручы зур горурлык белән атый. Булар Айгөл Фәргатовна, Диана Ахунова, Зөфәр Ахмет Кутусович һәм Ильяс Шәйхматов. Бүген алар бу залда. Егетләр һәм кызлар, басыгыз әле. Әйдәгез аларга тагын бер тапкыр кул чабыйк. Без сезнең белән горурланабыз. Бәхеткә күрә мондый кешеләр бездә күп. Авырлыклардан курыкмыйча, аларга алга барырга кирәк. Габдулла Тукай да үзенең шигъри юлларында нәкъ менә шуңа ди. Эшләгез. Иң мөкаддәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер бер җимеш. Әлбәттә, алда эшләребез күп. Бергәләп без барысын да булдырырбыз. Рушат, гүзәл, говоришь красиво, но эшегез күренми. Финал кайчан башланды? Айгөл Фәргатовна һаман сүз әйтмәде. Игътибар өчен бик зур рәхмәт.